Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Барлык аламларның Раббысы, тәрбиячесе булган безне төрле ниъмәтләре белән бүләкләгән Аллаһ Субханаһу ва Таалагә хәмд саналарыбыз, мактауларыбыз булса иде. Сөйкеле Расулыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва салламга, аның хөрмәтле гаиләсенә, барлык сахабаларына саламларыбыз, салаватларыбыз һәм һәр төрле изге дуаларыбыз булса иде. Мөхтәрәм дин кардәшләрем, барыгызны да күркәм салам белән сәламлим. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Мөхтәрәм дин кардәшләрем, бүген Раҗаб аеның 26-нчы көне һәм Раҗаб аенда бер мубарак кичә бар, ул Мигъраж кичәсе. Һәм иншалла Кояш байыгач без шушы кичәгә керәчәкбез. Чөнки Мигъраж кичәсе Раҗаб аеның 26-нчы көненнән 27-сенә каршы кичтә була торган кичә. Мигъраж күккә ашу дигәнне аңлата. Бу вакыйга Мигъраж кичәсе Пәйгамбәрбез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям тормышында улуг муҗиза булып санала. Бүгенге вагызда шушы кичәнең серләре, әһәмияте турында сөйләп үтәсем килә. Аллаһ Тәгалә иң әүвәл сөйләүчегә һәм тыңлаучыларга шушы вагыздан файда алып, изге гамәл гыйбадәтләр кылып, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә һәм ризалыгына ирешергә насыйп итсә иде. Хөрмәтле дин кардәшләрем, Пәйгамбәрлекнең 11-нче елында Раҗаб аеның 27-нче төнендә Расулыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһның кудрәте белән гадәти булмаган сәфәр кыла. Бу хакта Аллаһ Раббыбыз Исра сүрәсенең 1-нче аятында булай дип әйтә: Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Субханаллази асра би'абдиhi лейлан минал масҗидил харами илал масҗидил акса аллази баракна хавлаху линурияху мин аятина иннаху хуас-самиъул басир. Ягъни үз кылын бер төндә Харам мәчетеннән, ягъни Мәккәдәге Кәгъбатулладан Иерусалимдагы Ирак мәчеткә күчерүче затка Аллаһка дан булсын. Ул чынлап та һәр нәрсәне ишетүче һәм күрүче. Менә бу аятта Исра турында әйтелгән. Ягъни Пәйгамбәребезнең Мәккә шәһәреннән, Мәккәдәге Харам мәчетеннән Иерусалимдагы Ал-Акса мәчетенә күчүе турында. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям күккә ашканчы башта Мәккәдән Иерусалимга күчә. Имам Бухари һәм Имам Муслим риваят иткән хадистә әйтелгәнчә, Расулыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям Мәккә Мукаррама шәһәрендәге Харам мәчете, ягъни Кәгъбатулла янында йокы һәм уяулык арасында булганда, аның янына фәрештә килә. Һәм аның күкрәген ачып, калепне ала. Калепне Зәмзәм суы белән юа, һәм шушы калепкә гыйлем һәм хикмәт сала. Шуннан соң калепне, йөрәкне кире урынга куя. Бу вакыйга шархус садр дип атала. Күңелне, калепне паклау. Искә төшерергә кирәк, Пәйгамбәребезнең тормышында шундый вакыйга 3 мәртәбә була. Ягъни Пәйгамбәребезнең күңелен 3 мәртәбә юалар. Беренче тапкыр Пәйгамбәребезгә 4 яшь булганда, 2 фәрештә килеп, аның йөрәген алалар, юалар һәм кире урынга куялар. Икенче тапкыр Пәйгамбәребезгә 10 яшь булганда, калепне юалар һәм 3нче тапкыр Исра булганчы, ягъни Мәккәдән Иерусалимга күчкәнче фәрештә килеп, аның калебен юа. Ул вакытта Пәйгамбәребезгә якынча 51 яшь була. Ни өчен Пәйгамбәребезнең күңелен юалар? Чөнки ул Аллаһ Тәгалә белән очрашуга әзерләнә. Аллаһ Тәгалә белән очрашып, аннан гыйлемнәр алыр өчен әзерләнергә кирәк була. Фәрештәләр аны әзерлиләр бу улуг сәфәргә, изге сәфәргә. Шуннан соң Җибраил фәрештә һәм Бурак дигән хайван белән Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям яшен тизлегендә Мәккәдән Иерусалимга күчә, Ал-Акса мәчетенә. Искә төшерергә кирәк, мусламаннарда 3 изге урын бар.
Birinchisi ул Мәккә шәһәрендәге Харам мәчете, икенчесе Мәдинә шәһәрендәге Пәйгамбәребезнең мәчете һәм өченче изге урын Иерусалимдагы Аль-Акса мәчете. Сөйкеле Расулыбыз саллаллаху алейхи ва саллям әйткән, әгәр Харам мәчетендә берәү бер намаз укыса, ул намаз башка мәчетләрдәге 100 мең намазга тиң булачак. Пәйгамбәребезнең мәчетендә бер намаз башка мәчетләрдәге 1000 намазга тиң. Ә инде Аль-Акса мәчетендәге бер намаз башка мәчетләрдәге 500 намазга тиң. Һәм элек Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям сахабалар белән Аль-Акса мәчетенә карап намаз укыган. Хиҗрәттән соң Аллаһ Тәгаләнең әмере буенча Пәйгамбәребез инде кыйбланы үзгәртә. Менә шушы мәчеттә, Аль-Акса мәчетендә Аллаһның Расулы Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям башка пәйгамбәрләргә имам булып алгы сафта намаз укый. Аллаһ Тәгалә үзенең кудрәте белән пәйгамбәрләрнең рухларын төшерә. Сөйкеле Расулыбыз саллаллаху алейхи ва саллям имам була, алар бергә җәмәгать белән намаз укыйлар. Менә бу вакыйгада без нәрсә күрәбез? Пәйгамбәребезнең башка пәйгамбәрләрдән өстен булуын. Аллаһ Тәгаләнең Расулы саллаллаху алейхи ва саллям башка пәйгамбәрләргә, бөтен пәйгамбәрләргә дә имам була. Соңрак Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллямга 2 савыт китереп куялар. Җибраил фәрештә 2 савыт бирә. Беренчесендә сөт, икенчесендә шәраб, хәмер була. Аллаһның Расулы саллаллаху алейхи ва саллям сөт салынган савытны сайлый. Җибраил фәрештә пәйгамбәребезнең сайлавын күргәч, сине пәйгамбәр итеп җибәргән Аллаһка мактау булсын. Әгәр син хәмер салынган савытны сайлаган булсаң, өммәтең саташыр иде дип әйтә. Бу хадисны Имам Муслим риваят итә. Сөтнең ак төстә булуы хакыйкать, дөрестлек, иминлек билгесе булып тора. Аннары Аллаһ Тәгаләнең әмере килә. Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям Җибраил фәрештә белән күккә менә. Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям 7 кат күк аша үткәндә, күкнең һәр капусында үзенә кадәр җир йөзенә килеп киткән пәйгамбәрләрне күрә. Адам, Яхья, Иса, Юсуф, Идрис, Харун, Муса һәм Ибраһим алейхимуссалам. Алар белән очраша. Алар барысы да пәйгамбәребезгә сәлам бирәләр. Ассаламу алейка я Расулуллах дип әйтәләр. Аллаһның Расулы саллаллаху алейхи ва саллям Миграҗ вакытында төрле вакыйгалар күрә. Аллаһ Тәгалә шушы изге сәфәрдә пәйгамбәребезгә күп нәрсәләрне күрсәтә. Мәсәлән, пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям Миграҗ вакытында бер өммәткә күз сала. Ул кешеләрнең иреннәре диянеке кебек була. Бер төркем хезмәтчеләр аларның иреннәрен кисеп, авызларына таш салалар. Пәйгамбәребез Җибраилдан сорый: "Булар кемнәр?" Ул әйтә: "Алар хаксыз рәвештә ятимнәрнең малларын исраф иттеләр." Бу хадисны Имам Табари риваят итә. Шуннан соң пәйгамбәребез икенче өммәтне күрә. Ул өммәтнең кешеләре үз йөзләрен һәм күкрәкләрен бакыр тырнаклар белән тырныйлар. Йөзләрен һәм күкрәкләрен бакыр тырнаклар белән тырныйлар. Аллаһның Расулы Җибраилдан сорый: "Бу кешеләр кемнәр?" Һәм ул әйтә: "Алар гайбәт сөйләп, яла ягып, кешеләрнең итләрен ашадылар." Бу хадисны Абу Дауд риваят итә. Ягъни пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям төрле гынаһлар кылган кешеләрнең халәтләрен күрә. Алар кыямәт көнендә алачак җәзаларны күрә. Соңрак пәйгамбәребез мәйетләрне һәм үләксәләрне ашаучы кешеләрне күрә. Алар кемнәр була? Зинашчылар. Зинашчылар кыямәт көнендә үләксәләрне ашаучылар булыр икән. Шуннан соң ул күпергән эшләре белән риба ашаучыларны күрә. Башлары белән аска таба асылынган үз балаларын үтерүчеләрне күрә. Бу хадисләрне Имам Табари риваят итә. Шуңа күрә Расулыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям үзенең бер хадисендә әйткән: "Әгәр сез
мин белгәнне белсәгез, аз көлеп, күп елар идегез. Әгәр дә сез мин белгәнне белсәгез, аз көлеп, күп елар идегез дип әйтә сөекле Рәсүлебез саллаллаху алейхи ва саллям. Бу хадисны имам Бухари риваят итә. Бу изге сәфәрдә Җибраил фәрештә махсус бер чиккә кадәр генә бара ала. Менә алар бергә шушы изге сәфәрдә булалар, аннары бер урынга килеп җитәләр. Шушы урында Җибраил фәрештә әйтә: "Миңа куелган чик шушында бетте. Мин алга таба бара алмыйм." Бу урын Сидр аль-Мунтаха дип атала. Шуннан соң Пәйгамбәребез сәфәрне үзе генә дәвам итә. Җибраил фәрештәсез. Һәм без монда күрәбез Пәйгамбәребезнең югары дәрәҗәдә булганын. Ягъни Җибраил фәрештә бер гынахсыз, бийек фәрештә үтә алмаган җирләрне Пәйгамбәребез үтә ала. Һәм шунда Рәсүлебез саллаллаху алейхи ва саллям җәннәт белән җәһәннәм галәмәтләрен күрә. Аллаһ Тәгалә аңа җәннәт бакчаларын һәм җәһәннәм газапларын күрсәтә. Һәм иң зур сөенеч, иң зур шатлык Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям Аллаһ Тәгалә белән сөйләшү бәхетенә ирешә. Пәйгамбәребездән тыш Муса алейхиссалам да шундый бәхеткә ирешә. Икенче пәйгамбер, Аллаһ Тәгалә белән сөйләшкән икенче пәйгамбер ул Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям. Һәм ул Аллаһ хузурына баргач булай дип әйтә: "Ат-тахияту лиллаһи вас-салавату ват-тайбату." Тил һәм тән гыйбадәтләребезнең барысы да фақат Аллаһ өчен дип әйтә. Ягъни Пәйгамбәребез Аллаһ Тәгаләне шулай сәламли. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә булай дип әйтә: "Ассаламу алейка айюхан набийю ва рахматуллахи ва баракатуһ." Ягъни эй Пәйгамбер, сиңа Раббыңның сәламе, рәхмәте һәм бәрәкәте булсын. Пәйгамбәребез бу җавапны ишеткәч, булай дип әйтә: "Ассаламу алейна ва аля ибадиллахи салихин." Ягъни сәлам безгә һәм Аллаһ Тәгаләнең һәрбер изге бәндәләренә дә булсын. Намында без күрәбез Пәйгамбәребезнең мәрхәмәтлелеген. Ул Аллаһ Тәгаләнең сәламын үзенә генә түгел, ә бөтен изге кулларга, бөтен мөселманнарга, бөтен өммәткә тели. Шуннан соң фәрештәләр бу сөйләшүне ишеткәч, Аллаһ Тәгалә белән Пәйгамбәребезнең сөйләшүен ишеткәч, булай дип әйтәләр: "Ашһаду ан ла илаха иллаллаһ ва ашһаду анна Мухаммадан абдуху ва расулуһ." Ягъни чын күңелдән гуахлык, шаһидлек бирәбез ки, бер Аллаһтан башка һичбер илаһ юк. Бер кемдә гыйбадәткә лаеклы түгел, Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям аның кулы һәм илчесе. Хөрмәтле дин кардәшләрем, бу сүзләрне без барыбыз да кайчан әйтәбез? Намаз вакытында, ягъни кыгъдәдә утырганда. Шулай итеп без өч затның сүзләрен кабатлыйбыз. Аллаһ Тәгаләнең, Пәйгамбәребезнең һәм фәрештәләрнең. Шуңа күрә Аллаһның Рәсүле саллаллаху алейхи ва саллям үзенең бер хадисендә әйткән: "Намаз ул мөэминнең мигъражы." Ягъни намаз вакытында без Аллаһ Тәгалә белән сөйләшәбез. Аллаһ белән күрешәбез, аңа ялварабыз, аңа мөрәҗәгать итәбез, дуа кылабыз. Көн сайын мөселман кешесе 5 мәртәбә Аллаһ Тәгалә белән сөйләшү бәхетенә ирешә. Менә шундый Аллаһ Тәгалә безгә улуг мөмкинлек биргән. Әйтергә кирәк, Аллаһ Тәгалә шушы мигъраж кичәсендә, шушы изге сәфәрдә Пәйгамбәребезгә 3 бүләк тапшыра. 3 зур бүләк. Беренчесе 5 вакыт намаз фарыз кылына. Башка хадисләрдә әйтелгәнчә, Аллаһ Раббыбыз башта Пәйгамбәребезгә 50 тапкыр намаз укырга куша, көн сайын. Пәйгамбәребез ул әмерне кабул иткәч, аска төшә, Муса алейхиссалам аңа әйтә: "Син нинди әмерне кабул иттең?" Пәйгамбәребез 50 намаз дип әйтә. Муса алейхиссалам аңа әйтә: "Синең өммәтең 50 намазны укый алмас. Кимет ул санны." Ягъни Аллаһ Тәгаләдән сора, шушы намазның
саннарын киметергә. Пәйгамбәребез берничә тапкыр шулай бара Аллаһ Тәгаләгә. Һәм нәтиҗәдә Аллаһ Тәгалә 5 намазны укырга куша. Галимнәр әйтәләр, әгәр дә мусульман кешесе 5 вакыт намаз укыса, җиренә җиткереп, ихлас күңелдән, гүяки ул 50 намаз укыган кебек булыр. Димәк, беренче бүләк ул 5 вакыт намаз. Икенчесе Бакара сүрәсенең ахыргы аятлары бирелә. Ягъни 285-286 аятлар. Бу аятларны күпләребез беләбез. Аманар расулу бима унзила илайһи һәм башка аятлар. Өченче бүләк ширк кылмаганнарның зур гынахлары гафу ителәчәк дигән хәбәр бирелә. Ягъни Аллаһ Раббыбыз Пәйгамбәребезгә вәгъдә итә, уммәтең кылган бөтен гынахларны гафу итәчәкмен. Ширктән кала. Бу Аллаһ Тәгаләнең зур бүләге, рәхмәте була. Шушы бүләкләр Пәйгамбәребезнең хадисендә искә алына, бу хадисны Имам Муслим риваят итә. Мөхтәрәм дин кардәшләрем, менә безгә шушы кичәнең әһәмиятен, мөһимлеген истә тотырга кирәк. Иншалла, берничә сәгатьтән соң без шушы кичәгә керәчәкбез. Әлбәттә, ул кичәне гыйбадәт белән үткәрергә кирәк. Нәфил гыйбадәтләрне кылып. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең бер хадисендә әйткән, фарыз намазлардан соң иң хәерле намаз ул тәһаҗҗүд намазы. Төнлә бөтен кешеләр йоклаган вакытта, мәхлуклар ял иткән вакытта уянып, тәһарәт алып, намаз уку ул бик зур әҗр. Аллаһ Тәгаләгә якынаю. Пәйгамбәребез генә түгел, башка пәйгамбәрләр дә төнлә намаз укыганнар. Һәм шушы вакытта Аллаһ Тәгаләгә бик якын буласың. Ул вакытта сине беркем дә күрми, сине беркем дә ишетми. Син Аллаһ белән бергә каласың. Аңа ихластан мөрәҗәгать итәсең. Икенче хадистә сөйкеле Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, һәр төнне бер сәгать бар. Ул сәгатьтә Аллаһ Тәгалә дуаларны кабул кыла. Менә һәр төнне андый сәгать бар. Бигрәк тә менә Миграҗ кичәсендә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәт ишекләре ачыла. Шуңа күрә бу мөмкинлекне файдаланырга кирәк. Тәһаҗҗүд намазын укырга. Күп вакытта сорау бирәләр, ничек соң ул намазны укырга? Тәһаҗҗүд намазының тәртибен аңлатып китәсем килә. Тәһаҗҗүд намазы 4, 6, 8, 10 һәм 12 рикагат итеп укыла. Һәр рикагатта Фатиха сүрәсеннән соң 3 мәртәбә Ихлас сүрәсен кушырга була. 2 рикагат укыгач 2 якка сәлам бирелә, аннан тагын 2 рикагат, менә һәр рикагатта Фатихадан соң 3 мәртәбә Ихлас сүрәсен укырга киңәш ителә. 2 рикагат укыла да, аннан 2 якка сәлам, аннан тагын 2 рикагат һәм шулай итеп 4, 6, 8 рикагат укырга мөмкин. Шулай ук инде бу кичәдә күбрәк Коръән укырга кирәк. Коръән укып, дуалар кылырга кирәк. Салаватлар әйтергә кирәк. Зикрләр әйтергә кирәк. Шул вакытта иншалла Аллаһ Тәгалә безнең күңелләребезне паклар, безнең дуаларыбызны кабул кылыр. Менә бу кичәдә әйткәнебезчә, Аллаһ Раббыбыз безгә 5 вакыт намаз фарыз кылды. Әлбәттә, без намазларыбызны вакытында һәм ихлас күңелдән укырга тиеш. Намазларны ихластан укыр өчен 4 шартны үтәргә кирәк. Имам Мухаммад Бухари дигән зур галим булган, көннәрдән бер көнне аңа сорау биргәннәр, намазны ихластан укыр өчен нәрсә эшләргә кирәк? Һәм ул әйткән, 4 шартны үтәргә кирәк. Беренчесе, тәһарәтне җиренә җиткереп, бөтен сөннәтләрне үтәп алырга кирәк. Кай вакыт тәһарәт алганда башта төрле уйлар йөри. Кешеләр белән сөйләшәбез. Менә тәһарәт алганда ук инде бисмилла әйтеп, бөтен дөнья эшләрен онытып, мин хәзер Аллаһ белән очрашырга әзерләнәм. Мин хәзер Аллаһ Тәгалә каршына
басырга әзерләнәм дип уйлап, тәһаратны җиренә җиткереп, бөтен сөннәтләрне ашыкмыйча алырга кирәк. Бөтен сөннәтләрне үтәп. Менә бу беренче шарт. Тәһарат алганда ук инде ихласлык белән алырга кирәк. Икенче шарт, намазлыкка баскач, такбир тәхрим әйткәндә, Аллаһу акбар дип әйткәндә, без бөтен дөнья эшләрен артта калдырырга тиеш. Менә бу хәрәкәт тә шуны күрсәтә. Без Аллаһ Тәгаләне биеклибез һәм бөтен дөнья эшләрен артта калдырабыз. 5-10 минутка без дөнья эшләрен онытабыз. Чөнки без галәмнәрнең Раббысы каршысына басабыз. Өченче шарт, намаздан тыш вакытта да Аллаһ Тәгаләне зикр кылырга кирәк. Намаз вакытында гына түгел, башка вакытларда да Аллаһ Тәгаләне истә тотырга кирәк. Мәсәлән, укырга барганда, укудан өйгә кайтканда, яисә эшкә барганда, машинада барганда Аллаһ Тәгаләне зикр кылырга кирәк. Ла илаха илляллах, субханаллах, альхамдулиллах. Ла илаха илляллах ул иң бийек зикрләрнең берсе. Пәйгамбәрбез бер хадисендә әйткән, иң хәерле зикр ул ла илаха илляллах, а иң хәерле дуа ул альхамдулиллах. Ла илаха илляллах дигән сүз ике өлештән тора. Монда инкар итү бар, һәм раслау бар. Ла илаха без инкар итәбез. Бер нинди илаһ юк. Без инкар итәбез нәфесне, без инкар итәбез шайтанны, без инкар итәбез бөтен нәрсәне, ягъни Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ирештерә торган, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ирешергә кымаучылык китерә торган бөтен нәрсәләрне дә инкар итәбез. Һәм илляллах раслыйбыз. Бары тик Аллаһ кына мактауга, гыйбадәткә лаеклы зат. Менә шуны уйлап, ихластан ла илаха илляллах дип әйтергә кирәк. Ягъни тел белән генә түгел, ә күңел белән әйтергә кирәк. Аллаһ Тәгаләнең кодрәте, шексез рәхмәте, мәрхәмәте турында уйлап. Димәк, бу өченче шарт. Намаздан тыш вакытта да Аллаһ Тәгаләне зикр кылу. Һәм дүртенче шарт харам ризыклардан тыелу. Харам ризыклардан тыелу. Менә шушы 4 шарт үтәлсә, иншалла без намазларыбызны ихластан укый алырбыз. Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә дә намазларыбызны вакытында дөрес һәм ихлас күңелдән укып, бу дөньяда һәм ахирәттә бәхет, сәгадәткә ирешергә насыйп итсә иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ.